Алейкüm. Ашык бәхет ишекләрен. Бәхетле булсын һәркем. Бик киң кулланыла торган. Лаборатория, биология лаборатория укытучылары безнең лаборанткыбыз. Әйе. Алсу Фәнилин медицина институтында югары белем ала, бездә лаборант булып эшли. Siz bunda da эшлисез, укыйсыз. Укыйда, әйе. Югары белемне Казанда ала. Алсу Фәнилин, әйе. Алсу Фәнилин сөйләп кит, безнең нинди лаборатория эш бара? Хәзерге вакытта безнең биология дәресенең лабораториясе бара. Дәрес безнең темасы ул күзәнәк дәрәҗәсе, гомуми характеристика һәм күзәнәк теориясе. Шуңа кагылышлы препаратыбыз ул агач кәүсәсенең кисеме. Раш Минибаев Алмаз Россия күләмендә 2 тапкыр хокук белеменнән беренчелекне яулаган егетебез Олимпиада. Сиросник. Алла булсын. Булдырасың. Һәм пультта һәр тоттырам мин сезгә. Басыр шунысы. Яңадан Мин Бу балалар бу тренажерда өйрәнәләр инде. Программа ясыйлар. Траектория буенча. Булар шул. Гражданская авиация. О, Sonunda koyduk, balalarga bu bik ошый. Үлчәү мәрҗәниләр нәселенә караган. спорт юнәлеше буенча кандидат, әйе. Транспорт җигете икән. Бу Америка. Арымрысың кайы. Менә монда урта. Ухты. Республика Татарстан, как раз Евланның математика все хорошо у нас. На каком месте был? В России? Да. Ну, после Москвы и Петербурга третий Татарстан. Интернату позволяет обучаться не только детям из Казани. И Интернет еще уран. интерната есть 80. 80 урынга 180 бала тора. Руслан Агарович. То есть мы бы в лицей вот с этими результатами был на 12 месте.